Баулы районының Миңнуллин крестьян фермер хуҗалыгында да терлекләргә азык әзерләүгә керештеләр. Нәтиҗәле эшләү белән электән республикада даны таралган Колос агрофирмасында быелгы коры һава шартларына карамастан игеннәрдән мул уңыш җыеп алырга ниятлиләр. Игенчеләрнең хәзерге мәшәкатьләре белән киләсе репортажда танышырбыз. Баулы районының сәрүлек җирләре язгы чорда республикада зур зыян күрүчеләрнең берсе. Июнь уртасына кадәр нибары 10 мм шамасы яңгыр яуган. Кырылыкка карамастан басуларга ашламаның мул кертелүе, үсемлекләрне тукландыруның вакытында үткәрелүе нәтиҗәсендә уңышка өмет итеп була, дип саный крестьян фермер хуҗалыгы җитәкчесе Геннадий Минуллин. Без инде быел вакытында үткәрдек язгы чәчүшләрен. Техниканы да вақытында әзірледік. Бұл енді бек көп ашлама кірттік. 90 кило действующим веществе. Бұл енді біздің үшін нашар түгіл деп ойлаймын. Шоғайында мана бағын күнне көп елдік үләндерін шабырға. Біз енді әзір. Бу төбәктә яз гадәттән күпкә корырак булган. Шулай да кул кушырып утырмыйлар. Өстәвенә республика ярдәме дә сизелә. Быел енді яңгыры әзірек, әгерде енді яңгырларда болып кетсе, ол енді тағын яқшырақ табылыр. Бүгін күн енді біз күн сайын 14 тонна сүт сатабыз. Ол енді сүт ақшасы бұлай сезіле. Бүгін күнне ол енді іш қақын түлерге де, налогларын түлерге де, запчасын ең алырға да, шул сүттен кірген ақша хисабына яшайбыз. 7000 гектарда арпа, сылы, быдай, кукуруз һәм күп еллык үләннәр чәчелгән. Хәзер хуҗалыкта сыерларга сусыл азык белән тәэмин итү өчен беренче кат чаптыруга чыгарга әзерләр. Баш саны 2600 сыер. Шуларның 1000 савым сыеры. Покровский Урустамак бистәсендә яшәүчеләрнең күбесе Геннадий Минуллинның крестьян фермер хуҗалыгында эшли. Өйдә дә мал-туар асрыйлар. По поселению у нас в районе 150-170 голов КРС, которые уже пасутся, и население также с удовольствием сдает молоко. Авыл җирлеге башлыгы сүзләренә караганда, авылдан китү күзәтелми. Биредә ел сайын яңа йортлар сафка баса. Молодежь тоже остается все равно на селе. У нас ежегодно вводятся в строй новые дома, строятся новые дома. Так что если даже население не занято именно сельским хозяйством, занято на производстве, можно сказать, что безработица населения. Басуларга чыгу өчен крестьян фермер хуҗалыгына яңа техника сатып алганнар. Хәзер игенчеләр яңгырлар гына көтәләр. Авыл халкының керткән акчалары һәм тырышлыгы юкка чыкмасын өчен. Дмитрий Второв, Ленар Хабибуллин, Илдар Сафиуллин, Фәннур Хасанов, Татарстан яңалыклары, Баулы районы. Республикада терлек азыгы әзерләү һәм бертөкле культураларны тукландыру бара. Һава шартларына бәйле рәвештә уҗымнарның тамыры нык түгел. Шуңа күрә үсемлекләрне тукландыру мөһим. Азыкның сыйфаты һәм терлекләрнең продуктлылыгы терлек азыгы әзерләү компаниясенең ничек оештырылуына барлык технологияләрне үтәүгә бәйле булачак. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык терлек министрлыгы мәгълүматларына караганда, хуҗалыкларга бер шартлы терлеккә уртача 30 центнер азык берәмлеге әзерләү бурычы куелган. Тәтеш, Бөгелмә һәм Зәй районнарында азык әзерләү темпы югары. Күп еллык үләннәрнең беренче катын 20 июньгә чапып бетерергә кирәк.